Abdülina Dileriye Murat kızı Tataristan Fenler Akademisi'nin Bilim ve Üniversitesi'ndeki Dil Edebiyat hem Sanat Enstitüsü'nün Milli Mağarif bölümünde hizmet eden Aydek Baroşi Fenli hizmetkar. Biz indi 16. yıldan beri şu dersliklerini işlev bilen şugullanabız. Bizning bu dersliklerimiz bugünkü günde Tatar tilinden bölükte biz 4 kişi, 2 kişi Gülnaz Mırfatov bilen men özüm edebiyat liniyası boyunca şugullanam. Hem bizning Müslüme Mahsun Şakurova, Ginatulina Lilia Minimulovna hem Ali Krişatoviç Hisamov onlar tilden bolgan dersliklerini işlediler. Bizning bu dersliklerimiz Rus mekteplerinde okuyucu Tatar balalar için hem Tatar mekteplerinde okuyturgan, yani Tatar mektepleri için adreslap çıkarılgan kitaplar. Tatar tilinden bolgan dersliklerimiz Elifba'dan başlana. Mine o bizning Elifba kitabı, mine onun yardımlığı. Әлеге kitap яңа, бүгенге мәктәпләрне күздә тотып эшләнгән, чөнки балаларның белем дәрәҗәсе, телне белү дәрәҗәсе төрле хәзер. Менә шушындый аларда матур язу үрнәкләре дә бар. Аларның укытучы өчен булган дәреслекләре, ярдәмлеге дә бар. Һәм татар теле буенча булган дәреслекләребез безнең менә шушы әлифбадан башлап 11нче сыйныфка кадәр инде бүгенгесе көндә чыкты. 9-нчы сыйныфка кадәр алар федераль исемлеккә кертелделәр. 10-нчы, 11-нче сыйныфлар безнең март айында Мәскәүгә китте. Менә әдәбият буенча безнең программа үзгәрү сәбәпле элек әдәбият дәресләре безнең мәктәпләрдә 2 сәгать укытыла иде. Хәзер алар 1 генә сәгатькә калдырылды. Шулай без аларны кыскартып әдәби укуны да башлангычны эшләдек. Һәм быел инде 5-дән алып 11-нче сыйныфка кадәр әдәбият дәресләрен дә федераль исемлеккә кертү өчен җибәрәбез. Менә әгәр дә карасагыз, ул 2 мәктәпне бергә берләштерә. Менә бу штрихсыз булган өлешләр, алар 2 мәктәптә укый торган вариант. Инде менә дәреслекнең кырыенда биттә булган менә мондый тамга булса, ул татар мәктәпләренә генә татар мәктәпләре өчен генә булган текстны күздә тотып эшләнә, чөнки татар мәктәпләрендә материалны үзләштерү ул зуррак тизлек белән барырга мөмкин, баланың телне күбрәк белүе сәбәпле. Рус мәктәпләрендә аның күләмле, күләмле материал биреп булмый. Һәм менә 1-нче, 2-нче сыйныфлар өчен безнең өстәмә уку өчен булган шушындый китапларыбыз бар. Моны класстан тыш чарада кулланырга мөмкин, бала өенә алып кайтып укый ала. Гомумән, әгәр дә укучының материалны үзләштерү мөмкинлеге зуррак икән, шушылай дәреслекләргә безнең халык авыз иҗаты материаллардан үрнәкле язучыларыбызның классикларның әсәрләре дә һәм бүгенгесе көндә баланы кызыксындырырлык яшь язучыларыбызның хәзерге балалар тормышыннан алынган әсәрләре дә кертелде. Һәм алар инде бала аңларлык дәрәҗәдә адаптацияләнгән, аларга сүзлекләр урнаштырылган. Әлеге дәреслекләрнең бар электрон вариантлары, алар белән танышырга мөмкин академиянең дәреслекләр белән бүлегендә. Һәр китап өчен булган методик ярдәмлекне аннан ачып карарга, кызыксынган кешегә мөмкин. Безнең бар әлеге китапларга татар теленә дә, әдәбиятка да эшләнгән видео дәресләр. Һәм ул видео дәресләрне Мәгариф министрлыгы сайтыннан шулай ук алырга, кулланырга була. Укытучы дәрестә ук шуннан кирәк ачып куллана ала. Һәм Мәгариф министрлыгы сайтында безнең методик ярдәмлекләребез шулай ук милли мәгариф өчен булган укучының тупланмасына урнаштырылганнар. Укучыга ярдәмлек буларак. Һәм инде дәреслекләрдән тыш безнең менә балалар бакчалары өчен булган, укытучыларга укыту өчен булган ярдәмлекләр чыгып тора. Һәм 5-тән алып 9-га хәтле әдәбият дәресләре дә бер дәрескә генә калган план буенча
aldağı yılda hazır bulur diye ümitlendire alabız. Bu dersliklerini siz kayda taratasız? Bu dersliklerge bizning Ma'arif Ministerligi taqdim etgan isimlikka olib kiritilgan maktab kitobxonalari shu isimlikdan qarab o'zlarini so'ylab olalar ham shuning bo'yicha ishlay olalar. Agarda endi indiler so'rov bo'lar ekan bizga murojaat eta olalar. Bu derslikler endi 3 yil kullanılmışta, baştalar 1 yil aprobatsiya o'tdilar. Ham aprobatsiya o'tgandan so'ng federal için adabiyatımız individual isimlikte kırdığı için Moskvadan jiberilip, ondan yani isimlikte kırdıklarını sağlar idi. Bu asbab bulunduğundan tutsa hem derslik olarak kullanılmışlar. Tatarları yaşatılan refeytediklerine bu kitap jiberileşir mi? Eğer de so'rov bo'layken, zakaz yasalayken, onlar tinchlik bilimda chiqariladi ham jiberilar. Biz zakazga qarab bosamiz, akademiyaning o'zi bostirib ham Zaказı kim tıklayın? Zaказы Ma'arif Ministerligi to'playdi.